Исәнмесез, сез туры эфирда яңалыклар тапшыруын карыйсыз. Бүгенге көн алып килгән хәбәрләр белән сезне мин Ләйсән Ханова таныштырам. Ә хәзер төп темаларга кыскача күзәтү тыңлагыз. Газның тәгәсен тикшереп торабыз частинкинде. Янгыннан саклану өчен бу гына җитәрлекме? Коткаручылар Сидоровкада шәхси йортларга рейдка чыкты. Каникулда да балалар мәктәпкә ашыга, аларны нәрсә белән кызыктыралар? Атнага бер тапкыр балаларга мороженое бирәбез. Шолда мәктәп яны лагерьлары эшли башлады. Аграр министр Марат Әхмәтов әнисен генә түгел, авыл хезмәтчеләрен дә онытмады. Республикада әти-әниеңне һәм якыннарыңны матбугатка яздыр акциясе 18 июньгәчә дәвам итәчәк. Өлгереп калыгыз. Шул вакытта сәгать 11-дә ипподромда атлар чабышы булачак. Ат чабышлары, милли көрәш, җир бию, чалу сабан туе быел нинди булыр? Милли бәйрәмгә әзерлек мизгелләре хәбәрчебез сюжетында. Шәхси йортлар МЧС хезмәткәрләренең игътибар үзәгендә. Торак 2016 операциясе кысаларында коткаручылар Сидоровка бистәсендә рейд оештырды. Бирдәге шәхси йортларны даими контрольдә тоталар. Кагыйдә бузучыларга штраф салмыйлар, ә бары тик куркынычлык кагыйдәләрен искә төшерәләр. Моннан тыш белгечләр мунча мичләрен, электр үткәргечләрен тикшерә, чүпне җир өстендә түгел, бары тик металл мичкәләрдә яндырырга кирәклеген дә искәртә. Миңневарис Вагызов МЧС хезмәткәрләренең тикшерүенә ияләшеп беткән инде. Шуңа күрә участогында кагыйдә бузулар юк. Агач утын кулланмый, мунчасы газ белән ягыла. Дымахотны тәгенең нинең газның тәгәсен тикшереп торабыз частинкинде. Шулар чистартып, агартып менә милләрне инде үзебезнең кулдан килгәнчә. Вот сейчас пока будете играться, читать умеете, кто умеет читать, почитайте, сядете вместе, ладно? Что делать можно, что нельзя. Рейд барышында МЧС хезмәткәрләре балаларны да күз уңыннан ычкындырмады. Коткаручы абый аларга истәлек кәгазьләре таратты. Әти-әниләрдән башка нәрсә эшләргә ярамый икәнлеге хакында сорады. Нельзя брать спички без разрешения и их зажигать. Еще нельзя включать газ без разрешения, потому что может огонь на волосы попасть. Нельзя мусор поджигать, палю нельзя заходить. Ләйсән Юсупова 3 бала әнисе. Кичкенәдән үк алар куркынычсызлык кагыйдәләрен белеп үсәләр ди әни кеше. В розетке мы сували эти Розеткага бармакларын тыкмасын өчен аларны махсус каплап куя идек. Шырпылар теләсә кайда аунап ятмый. Күзгә күренеп тормаган урынга куярга тырышам. Шәхси секторларны коткаручылар ел дәвамында контрольдә тота. Бирдә яшәүчеләргә инструктаж үткәрәләр, мунчаларны, электр җиһазларын, үткәргечләрне тикшерәләр. Ну, часто встречаем, значит... Кагыйдә бузуларның күбесе янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләрен бузу. Бу төзек булмаган электр үткәргеч, мунчада мич алдында колай булмау, тиз янучан предметларның мич янында торуы. Коткаручылар каникуллар чоры башлануы турында кисәтә. Соңгы елларда Россиядә шул исәптән Татарстанда да балалар үлеменә китергән янгын чугулар күп булды. Шуңа күрә белгечләр җәйге яллар вакытында ата-аналарга балаларына карата аеруча игътибарлы булырга чакыра. Фәридә Сабирҗанова, Елена Камалова, Тимур Әхмәтнов. Яңалыклар. Погонлы 4 кеше берәүгә каршы бүген социаль челтәрләрдә шундый эчтәлектәге видео язма таралды. Автоинспекторлар автомобильдән бер ир-атны тартып чыгара. Чит ил машинасын эвакуаторга төяп алып китәргә телиләр. Язмадан күренгәнчә хуҗа кеше моңа каршы. Ул платформага куелган машинасына керә. Озак кына тарткалаштан соң инспекторлар ролик героен кул аякларыннан тотып инспекция машинасына таба алып китә. Баксаң, әлеге хәлгә кадәр 2 сәгать элек машина хуҗасы 18-нче комплекста туктап торган автомобильне бәрдертә. Хәлакәт урыныннан качып китә. Бераз соңрак инспекторлар аны өендә исерек хәлдә таба. Өстәвенә шәһәрдәшнең 170 тапкыр җәмгысе 125 мең сум штрафка тартылуы да ачыклана. Инспекторлар аны сәбәпсез генә тоткарламаган. Также составлен протокол за неповиновение. Шәһәрдәшкә карата хулиганлык гамәлләре өчен дә беркетмә төзелде. Ул автомобильне эвакуаторга күтәргән вакытта видеорегистраторны ваткан. Тикшерү өчен хәзер үзәк эчке эшләр бүлегенә китерелде. 11-нче сыйныфлар бүген математикадан бердәм дәүләт имтиханын тапшырды. Бу барлык чыгарылыш сыйныф укучылары биргә тиешле мәҗбүри сынау. Бүген база дәрәҗәсендәге математика буенча имтихан тоттылар. Аны 1240 укучы эшләде. 6 июньдә исә профиль дәрәҗәсендә математикадан бердәм дәүләт имтиханы булачак.
Аны киләчәктә математика фәне буенча укуларын дәвам итәргә җыенучы укучылар бирә. Җәйге каникуллар башлану белән мәктәпләр бушап калмады. Бирләрендә имтиханнар тапшырсалар, икенчеләрендә мәктәп яны лагерьлар урнашты. Балалар анда иртәнге 8-дән кичке 5-кә кадәр ял итә. Шалда барлыгы 50 мәктәп яны лагерь эшли. Аларның берсендә 28-нче мәктәптә безнең иҗат төркеме булып кайтты. Не напились, наливайте еще. Хорошо? С этого стаканчика что нужно сделать? Съесть? Правильно, его нужно будет выкинуть. Бу чираттагы дәрес түгел, ә башлангыч сыйныф укучыларына мәктәп территориясендә үз-үзеңне тоту кагыйдәләрен тагын бер кат искә төшерү. 28-нче мәктәптә лагерьда 190 бала ял итә. Мәктәп яны лагерында урта сыйныфларда укучы балалар да ял итә. Алар өчен 2 профиль отряд ачылган. Аларда спортка зур игътибар бирелә. Бу егетләр мәсәлән карате белән шөгыльләнә. Шуңа күрә әлеге юнәлештәге отрядны сайлаганнар да. В нашей программе предусмотрено... Программада иртәнге тренировкаларда көндезгеләре һәм кичкеләре дә бар. Билбаулар буенча имтиханга әзерләнәбез. Сынау сентябрьдә булачак. Бер сүз белән әйткәндә, максатыбыз балалар көчле һәм сәламәт булсын. Каратыдан тыш 28-нче мәктәптә баскетбол яратучылар өчен дә профиль отряд оештырылган. Мне нравится заниматься баскетболом, и я хочу развиваться дальше. И мне предоставилась такая возможность потренироваться с другими игроками и улучшить свою игровую. Тут много разных ребят, с которыми можно интересно проводить время и заниматься любимым видом спорта. Балаларның һәр иртәсе гимнастикадан башлана. Көндез ял сәгате 3 тапкыр ашаталар. Лагерьда төрле меню каралган. Яшелчәле азыклар, süt азыклары, ит ризыклары. Шулай ук балаларның яратып ашый торган ризыгы быел мороженое бар. Атнага бер тапкыр балаларга мороженое бирәбез. Без үзебездә балаларны тәмле итеп пешереп ашатырга тырышабыз. Узган елгыдан аермалы буларак быел мәктәп яны лагерьлары шимбә көнне эшләми. Тагын бер аерма кизү төркеме дә оештырылган. Анын балаларны 5-тә түгел, кичке 6-да алырга мөмкин. Шалының мәктәп яны лагерьларында 7 яшьтән алып 17 яшькә кадәрге 8000-гә якын укучы ял итәр дип планлаштырыла. Ләйсәнханова, Елена Камалова, Тимур Әхмәтнов, Яңалыклар. Аграр министр Марат Әхмәтов әнисен генә түгел, авыл хезмәтчеләрен дә онытмады. Республикада әти-әниеңне һәм якыннарыңны матбугатка яздыр акциясе 18 июньгәчә дәвам итәчәк. Өлгереп калыгыз. Шул ук вакытта сәгать 11-дә ипподромда атлар чабышы булачак. Ат чабышлары, милли көрәш, җир бию, чалу сабан туе быел нинди булыр? Милли бәйрәмгә әзерлек мизгелләре хәбәрчебез сюжетында. Сохраняя добрые традиции и соблюдая требования продукции халяль, Челны Фуд ценит доверие своих покупателей, контролируя весь процесс производства от поставок до свежей нарезки на вашем столе. Челны Фуд. Мы преданы тем, кто нам доверяет. Сабан туе, хезмәт туе, шатлык һәм бәхет туе. Уйнап биеп, җырлап көлеп, бәйрәм итик көн буе. Хөрмәтле чаллылар һәм шәһәребез кунаклары. Сезне 5 июнь көнне кичке сабан туйга чакырып калабыз. Чаллы ТВ һәм Күңел радиосыннан искиткеч шоу-программа. Катнашалар Эльмира Нәгыймова, Руслан Керимутдинов, Гөлназ Сираева, Илназ Бах, Резидә Шарафиева, Артур Марат дуэты һәм башкалар. Концертны Күңел радиосының яраткан диджейлары алып баралар. 5 июнь кичке 8 мәйданның яр буе паркы. Чаллы ТВ һәм Күңел радиосы сезне көтә. Сабан туйга рәхим итегез. Бәйрәмнең спонсоры Нефтехим Энергоснаб компаниясе 5104А һәм 5818 адресы буенча төзелүче йортларда уңайлы фатирлар. Бәйрәмнең партнерлары Усадьба Касакина фермерлык хуҗалыгы, Богородский сөт заводы, Татэнергострой компаниясе, Җиһазлар кибете Ildom.рф, Газизовларның күз клиникасы. Сез туры эфирда яңалыклар тапшырын карыйсыз, без дәвам итәбез. Ел буена көтүп алына торган бәйрәм җәйнең яме сабан туйлары җитте. Бу мизгелләрдә Сара Садыйкова исемендәге концертлар залында Сабан туй гүзәллек конкурсының финалы бара. Элеватор тавында исә милли бәйрәм без гөрли. Ә инде Чаллының төп сабан туйы 5 июньдә булачак. Гадәттәгечә ул мәйданда оештырыла. Әзерлек мизгелләрен бүген безнең иҗат төркеме төшереп алды. Көндезге сәгать 11-дә ипподромда традицион ат чабышлары старт ала. Бүген бирдә территорияны старталар трассаны әзерлиләр. Мальчики не все ушли на флаг.
Өлкәннәр флаг тарттыру белән мәшгуль булса, кичкенә артистларның үз шөгыле. Атна буе мәйданда театралаштырылган тамашага әзерлек бара. Ул 5 июньдә көндезге сагат 11-дә башланып китәчәк. Анда 3000-гә якын кеше катнаша. Тамаша язның 5 мизгеле дип атала. Ул Бөек Тукайның 130 еллыгына багышланган. Без аккышлар биюен биячәкбез. Бер атна уже биебез. Биергә мин бик яратам, бию белән заниматься иткән идем элек. Мы сейчас репетируем какие-то отдельные фрагменты танца, и вот в последние дни все танцы сводятся в один, и мы уже будем представлять четкую картину какую-то. Кунакларны 19 гасыр ахыры 20 гасыр башы татар мохитын хәтерләткән мәйданчыкта елдагыча җәлеп итәргә тиеш. Бүген төзүчеләр сәхнә әзерләү белән мәшгуль. Сабан туе көнне бирдә милли җәмгыятьләр кухнялары урын алачак. Һөнәрчеләр үз осталыкларын күрсәтәчәк. Сабан туе программасы шактый бай. Спорт ярышлары инде батыр җиңгәнче сәгать 4-кә хәтле барачак. Аннан сәгать 7-гә кадәр бәләкәй генә тәнәфес, сәгать 19-да башлана инде безнең концерт программасы. Шул ук вакытта сәгать 11-дә ипподромда атлар чабышы булачак, шулай ук спорт ярышлары. Ул инде сәгать 11-дән сәгать 5-кә кадәр барачак. Кичке сәгать 8-дә сәхнәгә Чаллы алып баручылары һәм күңел диджейлары чыгачак. Шәһәрдәшләр игътибарына шәһәрбез йолдызлары һәм Казан артистлары концерты тәкъдим ителә. Кунаклар арасында Гөлназ Сераева, Артур Марат дуэты, Руслан Керамуддинов, Илназ Бах, Эльмир Нагимова, Алсу Фаракшина, Резда Шәрәфиева, Болгар бию төркеме булачак. Бик күңелле кичә көтелә. Күңел диджейлары, Чаллы телевидениесенең алып баручылары бу матур кичәне алып барачак. Шәһәрдәшләрне һәм Чаллы кунакларын 5 июнь көнне төп сабан туе узачак урын мәйданда көтеп калалар. Кичә, ягъни 1 июньдә кешелек дөньясы халыкара балаларны яклау көнен билгеләп үтте. Балалар өчен бәйрәмнәр оештырдылар, аларга бүләкләр тапшырдылар. Имин булмаган гаиләләрдә тәрбияләнүчеләргә ярдәм күрсәттеләр. Тик бу эшләр бер көн белән генә шикләнергә тиеш түгел. Тирәбездә безнең игътибарга һәм ярдәмгә мохтаҗ сабыйлар күп. Алдагы сюжетыбыз герое 2 яшьлек Эльвина Захриева да өмет тулы күзләрен кешеләргә төбәгән. Сажаю на стульчик, и вот мы ненадолго, сколько она может посидеть. Вот я ее сажаю поближе, и она вот сидит, разглядывает вот эти картиночки. Эльвина белән беренче генә очрашуыбыз түгел. Ул 5 айлык вакытыннан безнең сюжетлар герое. Бала даими ярдәмгә мохтаҗ. 2014 елның 16 января Захриевлар гаиләсенә бәби туу сөенече белән бергә кызчыкның сәламәт булмавы турында авыр хәбәр алып килә. Церебраль паралич, Вест синдромы, күзләр начар күрә. Хәзер инде Эльвинага 2 яшь ярым. Күңел төшенклегенә бирелмәү һәм баланы дәвалаудан туктамауның нәтиҗәсе бар. Бу иң мөһиме. Она у нас начала взгляд более хорошо фиксировать. Хәзер Эльвина карашын бер җиргә төби ала, күзләргә карый, карашны тотып ала. Минем нишләгәнне күзәтергә ярата. Бер якка булса да әйләнә башлады. Кулыннан тотсаң тартыла башлый. Бу аның өчен зур җиңү. Эльвина эпилепсиядан интегә. 1 ел тирәсе янәкләрне онытып торган булганнар. Хәзер алар янә башланган. Шулай да ана өметен өзми. Баланың авыруы турында түгел, күбрәк нәни генә уңышлары турында сөйләргә тырыша. Чуть-чуть, когда ей что-то не нравится. Нәрсәдә булса ошый икән, яки киресенчә риза булмаса, үзенчә авазлар чыгара. Елмая, мине, әтисен таный, бигрәк тә әтисен күргәч сөенә, аның белән уйнаганын ярата. Тагын 2 айдан Эльвинаны Чехия көтә. Анда инде 4нче тапкыр барулары. Нәкъ әлеге курслардан соң алга китеш сизелә ди Эльвира. Тик чыгымнарны гаилә ялгызы күтәрерлек түгел. Курс өчен 200 мең сум акча кирәк. Как возможно, хоть как, чтобы вот нам было полегче, потому что возможности самим собрать деньги вообще нет никакой. Потому что все деньги у нас уходят на ипотеку, на еду, на ребенка. Вот. Надеемся, что нам помогут зрители. Сюжетны караганнан соң ярдәмгә мохтаҗлар күп инде дип уйлап куючылар да булыр. Шулай да Эльвина һәм аның әти-әнисе арада игелекле йөрәкле кешеләр күбрәк булуына өметләнә. Ярдәм итәргә теләүчеләр Эльвира Загриева белән элемтәгә керә ала. Аның телефон номерын экраннарда күрәсез. Ләйсәнханова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Әти-әниеңне һәм якыннарыңны матбугатка яздыр акциясе дәвам итә. Әлеге чарага күп кенә министрлар, җәмәгать эшлеклеләре, җырчылар һәм депутатлар кушылды. Алар сафына бүген республиканың авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Әхмәтов та басты. Ул бер юлы 4 басмага языла. Аграр министр нинди газеталар укый һәм аның якыннары кайсы басмаларны алдырачак? Алдагы сюжетта.
Нигә ватаным Татарстан, Орысча хәбәрләре һәм хезмәт. Авыл хуҗалыгы министрын газета журналларга яздырыр өчен почта хезмәткәрләре аның эш урынына үзләре килгән. Марат Әхмәтов бу акцияга башка хезмәттәшләреннән күреп кушылырга булган. Бүген ул әнисен бер юлы 3 газетага яздырды. Мин бик бәхетле кеше әниебез исән сау. Һәм инде яшә хәйран олы булуга карамастан ул вакытлы матбугат белән даими танышып бара. Хәтта күзлексез укый, кызыксына. Ул язмалар белән бигрәк тә авыл хуҗалыгы министрлык эшчәнлегенә үзенең балалар язмышына кагылган. Авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре хакында да онытмады Марат Әхмәтов. Республиканың алдынгы 20 сыер савучысы Сөембикә журналын, 20 лаеклы механизаторы Ватаным Татарстан газетасын ала башлаячак. Бу матбугатка язылу авыр барган чорда редакцияларга азмы-күпме ярдәм. Әлбәттә, бүген күп кешенең матди хәле дә авырлашты. Шуңа күрә языласы килгән кеше дә языла алмый кала. Монда инде хәллерәк кешеләрнең ярдәме бик тә кирәк. Безнең һәр кайсыбызның да әтиләребез бар. Бигрәк тә олы кешеләребез, авыл җирендә без беләс, авыл кешеләре олы кешеләр күбрәк яшиләр. Шуңа күрә аларның мәшәкатьләре белән, аларның тормыш авырлыкларын әскән булса җиңеләйтү өчен баласы, кызы, улы, әнисенә, әтисенә, әбисенә шушы газетаны яки журналны яздыра икән, ул беренчедән аның һәр вакыт исә торышуга, исенә төшеп торышы. Минем улымнан килгән газета, минем улымнан килгән газета журнал дип уйлаячак. Әтиәнеңне һәм якыннарыңны матбугатка яздыр акциясе 18 июньгә кадәр дәвам итәчәк. Анда теләге булган һәр татарстанлы катнаша ала. Иң мөһиме үзегез өчен кадерле кешеләргә газета журнал гына түгел, йөрәк җылысында җиткерү. Яңа гасыр каналы ярдәме белән Фәридә Сабирҗанова, яңалыклар. Бу бүген сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Шәһәр яңалыклары белән tvchilni.ru сайтында һәм ВКонтакте шелтәрендә рәсми төркемебездә дә таныша аласыз. Ә мин сезнең белән саубулашам. Исән-имин булыгыз.